Татарстан һәм Башкортстан әдәбиятын нәрсә бәйли һәм нинди аермалы яклары бар? Ике республика язучылары, әдипләре арасында сораулар күп. Әдәби багланышларга бүген ачыклык кертеп булырмы? Эфирда таянуның нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, шуннан да бик актуаль мәсьәлә. Хатип әфәнде, менә сез ничек уйлыйсыз? Нәрсә берләштерә Татарстан һәм Башкортстан әдәбиятын? Безнең татар халкы гомумән башка кавымнар белән элек-электән дустана мөнәсәбәттә торган, аралашкан. Әмма безнең татарларга иң якын әйтер идем мин инде башкортлар. Күршеләр дә бар. Моның инде тарихи сәбәпләр бар. Чөнки бер этник яктан без шушыннан, бер нидән, бер чыганактан. Аннан безнең телебез якын. Аннан безнең динебез якын. Ondan başka яктан biz инде фәлән гасыр буена аралашып килгән. Җырларыбызны, көйләребезне, биюләребезне хәзер уртак безнең шушыннан бирелгән. Һәм бу инде менә ике халыкка да шундый күңел куанычсы җиткергән. Моның нидә, ничек дип әйтергә? Менә Башкортстан дигән вакытта мин монда аңлатма кертер идем. Безнең кай вакыт менә Башкортстан дип әйтелә, Татарстан дип әйтелә. Башкортларның зур өлеше хәзерге Башкортстанда. Татарның инде 4/1 өлеше генә зур Идел йортның инде 4/1 өлеше генә шундый Татарстанда. Шуңа күрә без инде хәзерне Татарстан дигәндә бөтен татар хакында сүз алып бара алмыйбыз. Башкортстан дигәндә башкортлар хакында без шактый тулы сүз әйтә алабыз. Һәм менә шундый тарихи хакыйкатьне истә торырга кирәктер. Хәзерге менә Башкортстан җирләре ул элек-электән инде хәзер шундый безнең халкы өчен үз һәм якын. Безнең халкыбыз анда һич тә диаспора түгел. Кайберәүләр менә Татарстандан читтәге татарлар алар диаспора. Димәк, безнең әби бабаларыбыз монда элек-электән яшәгәннәр. Һәм инде менә хәтерем ялгышмаса, соңгы 80 фәләнче халык сан алу вакытында анда татарлар инде Башкортстан халкының 3/1 тәшкил итә. Беразында кимеп куйды. Алар аралашканнар, шушында яшәгәннәр гади халык. Һәм инде бер-берсенә дустана мөнәсәбәтләрне тормыш тәҗрибәсе, тарих белән тәҗрибә туплаганнар. Һәм алар шунысы кызыклы. Менә минем булганым бар. Яңавыл районында Брай, аннан соң Шаран, Бакалы, Кара Идел, башка якларында булганым бар мин Башкортстанның. Алар менә бер-берсен хөрмәт итә, аралаша, ләкин инде алар үзләренең татар икәнлекләрен, башкорт икәнлекләрен бутамыйлар. Монда гади халык. Әмма шушында хәзер әммәгә инде җавапны барас соңрак әйтермендер. Әмма шушы гадәти тормыш туплаган шушындай мөнәсәбәтләрне, хакыйкатьне инде без еш кына бузыбрак та куябыз. Бутамаска кирәктер монда. Тамашачыларга да аңлатып китик әле, безнең белән Элемтәдә Уфадан Марат Шәрипов та бар. Марат әфәнде, хәерле кич, сез безне ишетәсез дип ышанып калабыз. Менә сез әлеге мәсьәләгә ничек карыйсыз? Шуннан да монда уртаклык эзләргә кирәктер күбесенчә, кемнәрдер киресенчә ниндидер каршылыклар эзли кебек тоелмыймы сезгә дә? Беләсезме, менә яңа заман татар ренессанс әдәбиятына нигез салучылар күпчелеге безнең Башкортстаннан. Галимҗан Ибраһимов, Дәрдмән, Сәгыйть Рәмиев, Мирхәйдәр Фәйзи, аларның тормыш сукмаклары, алар бәлки тумасалар да Башкортстан белән, Башкортстан җире белән бәйле. Сез беләсез, 17нче, 18нче, 19нче, 20нче гасыр башында да бик күп татар булгарлар хәзерге Урал, Ирәндек тауларына бар. Менә бу бигүк безнең карифилар, менә шул күчеп утыручы җир эшкәртүче, мал үстерүче, тормыш көтүче татарларның балалары. Менә шундый көчле агым килеп урнаша хәзерге Башкортстан җиренә. Шуңа күрә менә андагы башкалар әлбәттә бик җылы, кунакчыл кабул итәләр. Яхшы җирләрне, елга буендагы җирләрне үзләренең диндәш, телләре якын булган татарларга әлбәттә менә шундый уңайлы җирләрне бирәләр. Һәм бик элек-электән хәзерге Башкортстан җирендә татарлар һәм башкортлар дустана, туган булып яшәгәннәр. Һәм ни кызганыч, менә шундый хәзерге вакытта менә бу бигрәк тә халык исәбе алу алдыннан ниндидер безнең аңлашылмаучылык килеп чыга, без аларны бетерергә тиешбез. Безнең элек-электән килгән юлыбыз
дуслык, туганлык дәвам итәргә тиеш. Шуннан да шулай, һәм бүген бит инде шикләр бетерелде. Инде күптәннән, мәсәлән, шул ук без Башкортстан татарлары дип әйтәбез бу очракта, Разил әфәнде. Алар бит инде, мәсәлән, күбесе шулай ук инде Татарстанда бүген яшәп, иҗат итеп яшиләр. Менә бу очракта да инде аларны әйтергә кирәкме? Мәсәлән, аерырга кирәк түгелдер инде. Башкортстан татарлары дип кемдер? Башкорт татарлары дип тә атый. Менә бу юнәлеш буенча нәрсәләр әйтер идегез? Әгәр дә тулайым алганда без татар халкының, бөек татар халкының язмышы турында, бүгенгесе киләчәк язмышы турында уйласак, билгеле, инде Татарстан чигендә генә кала алмыйбыз. Чөнки әйттегез инде үзегездә, татарның күпчелеге Татарстаннан читтә яши һәм бигрәк тә Башкортстанда. Әгәр дә без татарның әдәбиятын, сәнгатен, фәнен Башкортстан татарлары керткән өлештән аерып куйсак, без шактый ярланыр идек. Ул электә шулай булган, хәзер дә шулай була һәм киләчәктә дә шулай булыр. Мен өзім бәләкәй чакта безнең авылда радио эшләп, әле радио иде, авыл ортасында радио тора иде, һәм һәр иртәне иртүк башкорт концертын тыңлаудан башлый идек. Мин айыра да алмыйдым. Кайсы башкорт, кайсы татар, миңа барысы да аңлашыла иде. Җырлары уртак, моңнары уртак, теле дә шул хәтле якын. Мин аларны айыра башладым, ныгытып инде үскәч кенә, бераз үскәч Башкортстанга баргач, алай түгел икән бу. Менә башкортлар бар икән, чепчен башкортлар, аларның үзенчәлекләре бар икән, алар үз телләренә сөйләшәләр икән. Менә чепчен нәкъ безнең телдә сөйләшә торган, татарның әдәби телендә сөйләшә торган татарлар яши икән анда, һәм алар безнең халкыбызның бер бик зур өлеше икән, бай өлеше икән, һәм аларның һич кенә дә бердәмлекләре булса да бутарга да ярамый икән. Билгеле, алар икесе бик якын, бер туган халыклар, кардаш халыклар, әмма ләкин аларның бик үзләренә генә хас үзенчәлекләре дә бар, һәм бу үзенчәлекләр әйткәнемчә бүгенге көндә саклана, киләчәктә дә сакланыр. Оннары безнең уртак байлыкларыбыз бар. Башкорт шагыйрьләре, татар шагыйрьләре, башкорт язучылары, татар язучылары, әмма ләкин уртак безнең әдипләрбез бар. Менә әлеге дә бая Акмулланы, ул башкорт үзенеке дә, татар үзенеке дә, казак үзенеке дә, Шәйхзада Бабична, татар үзенеке дә, башкорт үзенеке дә, Галимҗан Ибраһим шулай ук кай вакытта башкортлар безнеке дә, татарлар һәр вакытта безнеке дип килә. Сәйфи Кудаш, һәм шуның андый әдипләрбез безнең бик күп уртак. Менә бу әдипләр бер караганда башкорт җирендә туып үскәннәр, башкорт белән элемтәләрен ныгытканнар, әмма ләкин алар татар булып калганнар барыбер. Һәм алар менә шу татар булып калулары белән дә инде алар әйткәнемчә безнең әдәбиятыбызга, сәнгатебезгә бик зур өлеш керткәннәр. Һәм бу урында Галимҗан әфәндегә сорау бирәсе килә. Менә чыннан да бүлү кирәк микән? Кайда тууың, кайда үсүең, синең нәкъ менә әлеге бүленешләр һәм сораулар тумасын өчен бик мөһимме алар? Әллә монда инде әгәр дә син шул ук Башкортстанда тууны кая туу мөһим түгел, әгәр дә син үзеңне татар итеп хис итәсең икән, ул инде икенче планга күчәме? Башкортстаннан килгән бер вакил буларак һәм әдип буларак, мин шуны әйтәм, бу бик мөһим барыбер. Мин үзем шулай уйлыйм. Чөнки үз ватанын, кеше ватаныңны онытырга ярамый, бигрәк тә әдип кешегә. Чөнки менә мин уртаклык турында әйтмәкче булам менә шушы яклап. Ни өчен онытырга кирәк түгел? Менә минем әдәби телем бар. Аны укучы ярата. Әйтәләр, сыгылмалы, образлы тел, менә инде дала, җилләре анда яңгырап китә, ниндер анда кылганнар уйнаган кебек, шул Әмирхан Яники турында әйтәләр иде, һәм шул ук Әхсан Баян турында әйтәләр иде. Ул бит Башкортстан җирендәге мөхит, Башкортстан табигате. Димәк, безгә, менә татар әдәбиятына мин шушы телне, шушы аһәңне, шушы моңны алып килгән булып чыгам. Димәк, безнең бу яклап та уртак. Шушы ук Дүртөйле районыннан, яки анда күршедәге Илеш, Чакмагыш якларыннан шулай ук Уфага барып, башкорт әдәбиятына өлеш керткәннәр дә бар. Алар да шушы ук мирасын алып китә, шушы ук кылган, әйтик, лукманлануын, яки шушы ук моңны, шушы ук юланы. Менә шуңа күрә кеше ватан бер хәл, кеше ватан унтырга ярамый. Ләкин шушы кеше ватан белән бәйле аның мәгънәсе һәм бу мәгънәне күбрәк уртаклыкка көйләү. Аерымлыкка түгел, уртаклыкка көйләү. Ягъни безнең нигез бер. Татар эчендә, башкорт эчендә нигез бер, моң бер. Ләкин кеше үзенең милләтен, йоласын, үзенең ата-анасын, нигезен шулай ук унтырга ярый. Менә шушы ике шикне ничектә берләштереп, ике шикне бер хакыйкатькә көйләп, тату гына яшәргә кирәк безгә. Менә мин татар әдәби, Башкортстаннан чыккан татар әдәби буларак горурланам. Чөнки мин чынлап та анда үземне яңа бер әдәби мөхит, яңа бер әдәби дөнья тудырып килә алдым дип саныйм. Дөрестән дә һәм бу бик яхшы мисал әле әлегем. Бабичның якташы.
Менә авыл сезнең әсән нинди ул? Татар авылымы? Урыс авылымы? Шәнса Бабишның Нимә? авылдашы буларак әйтәм, чынлап та татар мөхитендә үскән, татар авылында үскән, татар телендә сөйләшеп, татарча сөйләшеп, татарча беренче шигырьләрен язып, беренче такмакларын чыгарып, һәм Галия мәдрәсәсендә татар шәкерте, татар шагыйре булып формалашкан кеше әлбәттә Шәйх Зиза Бабиш. Чыннан да шулай. Рамис әфәнде, менә уртак һәм аермалы якларын әйтсәк, нәкъ менә әдәбиятка тукталсак инде бу очракта, нәрсәләрне билгеләп үтә аласыз? Әлбәттә, менә мин Разил әфәндегә һәм Галимҗан әфәндегә кушылып нәрсә әйтер идем. Менә безнең чынлап та ике милләтләрне бәйләп торучы шундый язучыларыбыз гомер буе булды. Һәм мин бу урында Мустай Кәримнең сүзләрен искә төшерер идем. Менә ике милләткә дә хезмәт иткән язучылар, алар безнең рухи байлыгыбыз. Һәм менә шушы рухи байлыкны бүлешүдән бер милләттә оттырмый, бары тик отагына дигән иде. Безгә үзебезнең мәдәниятебез өчен моны файдаланырга гына кирәк, миңа калса. Һәм милләттә, шулай ук сәнгатьтә тагын нинди үзенчәлекләр бар, бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Тояну нуктасы тапшыруы. Хатип әфәнде, рекламага киткәнче без күпмедер дәрәҗәдә сөйләшә башлаган идек инде әлеге юнәлеш буенча. Менә сез ничек уйлыйсыз? Нәкъ менә татар дигән сүз, татар башкорт дигән төшенчә дә бар иде бит әле элек. Ул инде хәзер ничектер югала башлады кебек түгелме әлеге төшенчә? Булай. Менә без әдәбият хакында сүз алып барабыз. Ни әйтсәң дә әдәбиятның нигезе нидә? Язу, тел. Хәзер шушыннан менә бит татар язма теле Алтын Урда чорында формалаша. Һәм татар халкы үзе дә шушында. Менә шушы хакыйкатьне безнең кай вакыт онталар. Аңа төрле исемнәр бирәләр. Һәм аннан бит шунысы да бар иде. Менә Советлар берлеге бар иде. Советлар монда украинцы да бар, үзбәге дә бар, башкасы да бар, ләкин төп халык монда урыслар иде. Алтын Урдада аның составында да башкалар була, ләкин төп халкы моның хәзерге татарларның варислары. Алар Казан татарларына, Астрхан, Сибир һәм башкалар. Менә шу вакытта язма тел хәзер шундый формалаша. Һәм шушы тел бездә кулланыла. Иске татар теле. Моны инде хәзер нәрсә эшләтәләр? Моны теге татарныкы яңгырамасын өчен еш кына төрки дип атау. Ну ярый әле, Алтын Урда төркисе дип әйтергә мөмкиндер. Төрки татар дип тә. Шушны төрки. Бит төрки бар, Урта Азияда Чыгатай, Үзбәк төркисе, Кече Азияда инде Госманны төркисе бар. Шуңа күрә хәзер менә безнең башкортның кайбер теге каләм әһелләре, әдәбиятны өйрәнүчеләр, алар инде шушындый фикерне уздыралар. Менә 19-нчы йөзнең ахырына кадәр, аның урталарына, 20-нчы йөз башына кадәр инде безнең язучыларыбыз уртак төрки телдә язган. Һәм менә әле мин монда шушындый фикерем теге конкрет дәлилләнсен өчен төрле китапларга түгел, монда берничә ел элек чыккан Башкортстанның краткий энциклопедия, академик басмасы. Махсус карап утырдым. Риза Фахретдинов килә. Риза Фахретдинов башкирский писатель, башкирский просветитель. Он писал на тюрки. Ну, җәмәгать. Нинең бит инде хәзер шушыннан кайсы телдә язганлыгын без беләбез бит инде. Бу махсус эшләнгән стрель. Бу төрки ту хәзер моннан теге төркине татарны күрсәтмәсен өчен аерым безнең шушындый каләм әһелләребезне, хезмәттәшләребез инде менә шушыннан төрки башка дип шушындый. Моны бит ничек булган шулай әйтергә кирәк. Мәсәлән, Казан ханлыгы чорында яшәгән Мөхәммәд Яр Төрки хан бит татар теле дигәне күренеп тора. Я булмаса Алтын Урда чорында яшәгәннәрнең анасын Мәүлә кулыйлар, 30 имәниләр. 30 имәни дигәннән бер эре шушындый әйберне, ул беренче элек чыккан иде. 30 имәни инде башкорт энциклопедиясына кергән башкорт шагыйре булып. Аны каяндыр Урта Азиядан кайтканда берәү уллык калада, ләкин бу бит бөтенләй туры килми. Башкирский поэт дип бирелгән. Һәм аның бит теге комплексны карарга кирәк. Менә шушындый теге пляж башында чәчләрен үрә торырлык урыннар бар. Менә мондыйларга бар икән ул татарча язган икән. Татар теле икән татар дип әйт. Хәзер аннан соң инде теге Риза Фахретдин татарча язган икән татар дип. Моннан бит бер нинди дә зыян юк. Чыннан да без телгә дә игътибар итә алабыз. Разил әфәнде, әгәр дә инде шулык татар һәм башкорт охшаш дип калды. Хәзер менә монда язган, без уртак дип әйтә. Уртак малны эт емас дигән әйбер. Уртак булырга мөмкин, ләкин шуның белән бергә бит мирасның теге кемнең менә аның өлеше зур.
Кемнең анда өлеше? Берәүнең зур анда өлеше, икенче берәүнең. Менә безнең кай вакыт шушындай фәнни хезмәтләрдә, Уфада чыкканнар, башкаларда, анда татар бөтенләй чыгып кала. Ул чынлыкта күбесе татар бара. Бу башкортныкы. Узып барганда гына кай вакыт менә шундый бабычка әйтеп куялар анда теге татар диберәк. Менә ни генә бар? Шәмсетдин Зәки. Шәмсетдин Зәки бирелә бу Күмертау районыннан инде 1821-1865. Мин моны белеп сөйлим. Аның авылында да булганым бар. Хәзер бу башкирский поэт. Hem onun benim avulda Tataranın, ul Tatarça yazgan, nik anı tege başki Tatarı başkirski deyip birinde ul vakıtta. Bәхәс бәлки шундан тумый микән? Бәлки Разил әфәнде җавап бирер. Менә ни өчен тел охшаш, бер-берсен аңлыйлар ике якта. Кайберләр барыбер ничектер әлеге тел мәсьәләсендә сәясәтләштерергә тырыша. Менә каян килә бу? Millet degenden, til degenden Tufan Ağa Mingнуллин искәртеште. Tufan Ağa Mingнуллин һәр вакытта да яшьләр белән бигрәк очрашкан вакытта әйтә иде. Татар язучысының, гомумән язучының төп темасы милләт язмышы дип әйтә иде. Милләт язмышы әлегә дә баягы иң беренче чиратта тел язмышы, аның тарихының язмышы, аның гореф-гадәтләренең язмышы, аның сәнгатенең, әдәбиятының язмышы. Әгәр дә инде без Башкортстанда белән Башкортстан татарларындагы язучылар турында сүз алып барабыз икән, аларның да бит инде шулай төп темасы шул булырга тиеш. Башкортстанда безнең телебез ни хәлдә? Диалектмы ул? Үзебезнең әдәби телебезме ул? Безнең анда мәктәпләребез бармы? Ул мәктәпләрнең хәле ничек? Безнең авылларыбыз ни хәлдә? Гореф-гадәтләребез сакланамы? Һәм башкалар. Менә ни өчен безгә ул әдипләр кирәк Башкортстандагы? Аларның бурычлары менә шушыны күрсәтү. Әгәр дә алар шуны күрсәтмиләр икән, әйткәнчә, гомуми темаларга гына язалар икән, без бу халыкка да хезмәт итәбез, монысына да хезмәт итәбез, ул бик яхшы. Менә Фәридә Кудашева бар, ике халыкның да сөйкемлесе. Әмма ләкин урыста бер сүз бар бит. Слуга двух господ дигән сүз бар. Бер караганда ул әйбәт, икенче караганда без бит татар, алар башкорт бит. Без үзенчәлегебезне онытырга тиеш түгел. Татар булып калырга тиеш, башкорт булып калырга тиеш. Әгәр дә инде ике халыкта сине хөрмәт итә икән, анысы инде бигрәк тә әйбәт. Һәм Башкортстандагы хәзер башкорт әдәбияты дигән вакытта менә хәзер мин алып караганым бар. Башкорт әдәбияты килә, бу татарда башкорт булып киткән, башка яры Ибраһим әле татар дип әйткәннәр. Бит менә мин ул яп куям, монда теге башкорт әдәбияты дип түгел, Башкортстан әдәбияты. Анда теге аерым бәлкем башкорт әдәбияты, аның ичендә теге татар әдәбияты. Уртак бар икән башкорт теге татар башкорт дип бирергә кирәктер. Моннан бит берәр дә төшми. Һәм менә шушы язма тел бит инде гадәттә була әйтелә. Башкорт язма теле теге әдәби теле, журналографик 20нче елларда узган гасырның. Моннан бит аның бәясе төшми. Аңа тикле татар әдәби телен файдаланганнар. Шуны исеме белән әйтергә бит була. Юк. Чыннан да шулай, һәм Уфага сүз бирик әле, безнең Марат Шәрипов элемтәдә безнең белән менә сәнгать дөньясына да берникадәр игътибар бирик. Чыннан да сәнгатьтә дә менә бу мәсьәлә күтәреләме, һәм сез үзегездә сизәсезме? Нәкъ менә кемнеңдер юрганны татар ягына тартуын, яисә инде киресенчә башкортлар ягына? Беләсезме, Башкортстан җөмһүриятендә яшәүче татарлар бөтенләй икенче халәттә яшиләр. Монда чынлап та башкортлар белән аралашу, Башкортстан кавем вәкилләре белән аралашу, монда фин-угор халыклары белән аралашу, монда шундый күп милләтле республика, һәм ул бик үзенчәлекле тәэсир итә. Әлбәттә, менә Разиловый фикеренә кушылам, Туфан абый шулай дип әйтәдер. Һәрбер сәнгать әһле, һәрбер мәдәнияткә хезмәт итүче безнең шәхесләрнең иҗатында төп үзәк шигар ул булырга тиеш милләткә хезмәт итү. Һәрбер кеше үзенең халкына хезмәт итә. Безнең Башкортстан шартларында әлбәттә, менә мәсәлән, мин Башкорт дәүләт опера һәм балет театрында җырлыйм. Мин башкорт телендә Заһир Исмәгыйловның Салават Юлаев операсында Юлай партиясын башкарам. Бу опера театр репертуарында башкорт телендә куелган, һәм без аны башкорт телендә башкарабыз икән, монда бернинди хилафлык юк. Киресенчә, без үзебезнең репертуарны байтабыз, үзебезнең күңел дөньябызны, без бер вакытта үзебезнең туган милләтебезгә, татар халкына хезмәт итәбез, һәм үзебезнең тугандаш башкорт халкына да хезмәт итәбез. Башкортстанда менә шундый әлбәттә үзенчәлек бар. Ләкин мин әйтәсем килә, менә мирасны барлау, мирасны, мөлкәтне барлау, менә Хатип абыйның борчылып әйткән сүзләренә кушылып, мин шуны әйтәсем килә. Соңгы вакытта безнең башкорт һәм татар галимнәренең
үзара менә шундый җыелышып, гыйльми мәҗлесләр оештыру юллары юкка чыкты. Ләкин ничек кенә булмасын, Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият, сәнгать институтының менә фундаменталь хезмәтләре, аларның менә күп томлы хезмәтләре барыбер кыйбла. Анда нәрсә язалар, ул гадәттә менә шулай ул фән дә кабул ителгән, ул тормышка керә. Шуның яктылыгында югары уку йортлары программалар төзелә, мәктәптә укучыларга менә шуның нигезендә программалар төзелә. Шуңа күрә менә бу үзенең фән әһелләре, фән институтларының монда әлбәттә менә бундый ситуациядә роле зур. Марат әфәнде, сез монда шулай борчылып сөйләгәнегез сизелә. Рамис әфәнде, менә чаралар турында да сүз булды. Гомумән мөнәсәбәтләр ничек хәзер безнең шул Башкортстан язучылары белән һәм ниндирәк чаралар үткәрелә менә шул берләштерү юнәлешендә? Менә безнең Башкортстан язучылар берлеге белән Татарстан язучылар берлеге арасында әдәби багланышлар гомер буе булган һәм бүген дә дәвам итә. Ул менә бу үзгәртеп кору чорыннан соң бераз гына ниндидер шундый бер тукталыш булып торды кебек, һәм ул менә соңгы 10 ел эчендә мин әйтер идем шактый активлашып китте. Менә без мәсәлән үзебез моннан берничә еллык язучылар берлегендә Татарстанның яшь язучылары белән Башкортстанның яшь язучыларының уртак семинарын үткәрдек. Әйтик, бездәге яшь язучыларның әсәрләрен Башкортстанның әдәби тәнкыйтьчеләре, галимнәре укып бәя бирде. Һәм Башкортстанның яшь язучыларының әсәрләрен безнең галимнәр, язучыларыбыз бәя биреп, шундый мәдәни багланышлар булып алган иде. Шулай ук менә әле узган ел гына без Татарстан белән Башкортстанның чигендә Актаныш районында Башкортстанның яшь шагыйрьләре белән Татарстанның яшь шагыйрьләрен шунда очраштырып, зур шундый шигъри бәйрәм оештырдык. Һәм безнең даими рәвештә Бөтендөнья татар конгрессы Башкортстанда яшәүче татар язучыларын Казанга чакырып тора. Алар безнең язучылар берлегенә дә керәләр, түгәрәк өстәл артында сөйләшүләр була. Һәм менә безнең зур проектыбыз, без әзерләп ятабыз, Башкортстанда яшәүче татар шагыйрьләренең антологиясын әзерләп ятабыз. Аны Татарстан китап нәшриятында дөнья күрер дип беләбез. Һәм шулай ук халыклар дуслыгы йорты безнең Башкортстан башкорт язучыларының әсәрләренең китап презентацияларын үткәрә. Һәм мондый чаралар иң мөһим нәтиҗәгә бирсен иде. Гомумән туктаусыз менә шундый әдәби багланышлар безнең булып тора. Шунда да без әйтәбез, журналда, менә мәйданда, Казан утларында да шушы Башкортстанда иҗат итүче татар әдипләренә соңгы вакытта күбрәк урын бирелә. Шул ук мәдәни яңа гына чыкты Башкортстанда яшәгән татар шагыйре Рәдиф Каташның инде теге туганы Рәшит Катауллинның бик әйбәт шундый китабы чыкты хәзер шуннан. Галимҗан әфәнде, менә ахырда нәтиҗә ясауны сездән ишетәсе иде. Шуннан да без әйтәбез, милләтне саклап калырга кирәк дип борчылабыз. Инде тапшыру саен әлеге мәсьәләне без күтәрергә тырышабыз. Нәкъ менә берләшүдә түгел микән аны үстерү? Чынлап та үзеңне тану, үзеңнең менә шушы милләтеңне, милли аңыңны, рухыңны байыту, ул берләшүдән дә килә кучагында. Чөнки син байлык аласың аралашудан да. Инде менә Хатип аганың теленнән күчереп алам, Башкортстан татар әдәбияты дигән төшенчә бар. Хәзер шул төшенчә бар. Бу бик әйбәт әйбер, чөнки Башкортстан китап нәшриятында бар татар секциясе бар, татарча китаплар чыгару практикасы бар. Һәм районнарда, Башкортстан районнарында татар әдипләре бар. Һәм алар Башкортстан язучылар берлегенең татар бүлекчәсенә керәләр. Шундый бүлекчә бар. Менә шушы структура үзгәрешләр Башкортстандагы. Алар шулай ук менә татарларның бер үзенчә көрәшенең, дәлиленең нәтиҗәсе күрәсең инде. Алар шушыңа ирештеләр. Һәм безнең бер әлем таныгыды, мине бигрәк тә менә андагы районнар белән. Менә мин Дүртөйле районы кешесе буларак әйтәм, еш кайтып йөрим. Дүртөйле районында мин Казанда бер язучы булсам, Дүртөйле районы Уфага 3 татар язучысы бирде. Димәк, без 4 язучы татар язучысы. Уфада 4 татар язучысы эшли Дүртөйле районынан. Менә шуңа күрә бунда да җибәрәләр үзәккә дә кешеләрне. Үзләре дә ничектер тупланып калалар. Менә шушы аерымлык, ниндидер бер үзгәлек белән бергә уртаклыкны ничектер менә бик матур итеп кенә балансын тудырып, матур итеп кенә оештыра белергә кирәк.
Разил әфәнде, сіз тапшыруга нокта куйсагыз иде. Әгәр дә без татар булып калсын, башкорт булып калсын дип телибез икән, алар бер-берсенә терәк, бер-берсенә таяну булырга тиеш. Бүгенге глобаллашу чорында, урыслашу чорында билгеле бу бигрәк тә мөһим. Без бер-беребезне саклап, бер-беребезне яклап кына исән кала алабыз. Менә Әнгам Атнабай бу турыда инде заманында булай дип язган булган. Син татар дип, син башкорт дип, әрләшмәйек туганнар, бу халыклар гомер бакый бергә тормыш корганнар. Син татармы, син башкортмы, анда түгел мәсьәлә, татардан да, башкорттан да урыс туа вәт бәлә, менә кайда мәсьәлә. Шуннан да моңа игътибар итәсе иде. Татарстан һәм Башкортстан арасындагы әдәбият берләшсә генә, без әлбәттә инде милләтне саклап алачакбыз. Исәнлектә күрешергә язсын.